Кәп, әфәрин Раил абый. Оның YouTube'ында 1,4 миллион, TikTok'ында 1,2 миллион, Instagram'da 181 мең язылышысы бар. Бүгін бізде популяр блогер Раил Арсланов қонақта. Раил абый, социаль шелтерде бірінші тапқыр қойшан тіркәлдігіз, һәм қой социаль шелтерде? Менің ең бірінші социаль шелтерлер Mail.ru һәм ВКонтакте болды. Бірінші тапқыр мен 2009 жылының декабрында тіркелген едім. Уже міне неше? 13 жыл почти. Сізге уақытта неше жеді? 15 жаш бұғай. Бірінші видеоларны шында кірте башладым. Телефонға ғана түсіріп, нашар качествода еді, нашар сыйфаты еді бұл видеоларда. Ләкин ол вақытта әлі башлаған едім генә, блогер сөзі вообще жоқ еді. Һәм кішілер, әз қарайды видео ол вақытта, потому что интернет бүтін кішіде жоқ еді. Менде де ол вақытта ғана яңағына барлыққа келді. Һәм мен міне интернет бетінде ол бүтін дүнияда бар, әзмәс. Шуңа видео түсірерге ойладым да, түсіре башладым. Аңлашылды. Танылған блогер болу үшін нешлерге? Сіз нәрседен башладыңыз? Танылырға қазір бүгінгі күнде ауырақ, ләкин блогер әр кіші бола ала, чөнки бұл әрбір біздің қазір қолыбызда телефон бар. Телефон бик яхшы төшерә. Үзеңнең бірә қызықлы фикерлер, идеялар болса, барысында кертергә була интернетка. Кіші қарап яратса сені уже блогер буларак популярләшәсең. Анда күп требованиялар да бар инде ул яктан. Например, үзеңә дә кызык булырга, чтобы кешеләргә кызык булсын сине карарга. Аннары кешеләргә кирәк бу шундый ук эш инде блогерлык. Һәр көн атнага мин мәсәлән үзем үз вакытында вообще һәр көн төшерә идем видеолар. Атнага 1-3 тапкыр төшерсәң тоже катлаулы эш. Һәр вакыт яңа идеяларны, рубрикаларны ясарга кирәк. Шундай тоже зур эш инде дисәм була. Профессия бүгенге көндә. Сез моны шул кадәр аңлап сөйлисез? Блогерлык сезнең төп эшегезме? Әйе. Мин бу моны белән яшәр өчен озак еллар бардым. Моңа озак еллар бардым, чөнки мин үз вакытында махсус музыкаль мәктәптә дә эшләргә җитештем, рестораннарда, мәҗлесләрдә, туйларда баян белән уйнап йөрдем. Һәм бер вакытны үземә менә максат куйдым, блогерлык белән генә үземә акча эшләргә, шуны белән генә яшәргә, үсәргә уйладым, эшли башладым һәм бүгенге көндә шуны белән генә яшим инде. Аудиторияны югалтмау өчен, аны арттыру өчен нишләргә кирәк? Арттырыр өчен һәр вакыт яңа идеялар уйларга кирәк, уйлап чыгарырга. Һәм тагын да сыйфатны арттырырга, видеоларның сыйфатларын. Яңа камера алырга, бүтән кешеләр белән аралашырга, ничегәләтә коллаборациялар ясарга. Һәр вакыт инде эштә булырга, яңа видеолар төшерергә кирәк. Аңладым. Сезнең TikTok аккаунтыгызда 1 миллион язылышы бар. Сез TikTokка видеоларны күптән төшерәсезме инде? TikTokка юк, күптән түгел, менә ел ярым гына үтте. Ел ярым. Һәм анда мин үземне TikToker дип шутламыйм, чөнки мин анда күбрәк менә YouTube'ка зур видео төшереп чыгарам. Шул видеоны кискәлим дә, TikTokка да кертәм, Instagramга да. Шуңа күрә минем күбрәк элекке рубрикалар керә инде. Менә видео өчен идеяларны сез каян табасыз? Ничек уйлап чыгарасыз? Кайберләрен үзем уйлап чыгарам, кайберләрен TikToктан да алырга була, чөнки менә минем фикеремчә TikTok иң бай җир идеяларга. Менә мәсәлән, мин үзем уйлап чыгарган идем бер рубриканы. Баумун урамында, любой шәһәрдә мин инде бу рубриканы төшердем. Кешеләргә килеп, алар әйткән любой җырны гитарага җырлап бирә идем. Җырлый алмасам, ул җырны белмәсәм, мин ул кешеләргә 100 сум бирә идем. Үземә шундый челлендж уйлап чыгардым. Бу яңа идея булгач, бик күп просмотрлар җыйды. Беренче выпуск YouTube'та 8 миллион
просмотр жиде. Шақты. Но аннары инде Сочида, Санкт-Петербург, Мәскеу, Әлмәт шәһәрләрендә бу шулык рубриканы мин төшердем. Анда бөтен җирдә төрле халык, алар төрле җырлар тыңлый. Шуңа миңа авыррак булды кой шәһәрләрдә, мәсәлән Сочида, анда чөнки туристлар бик күп, алар төрле җырлар тыңлый. Ну мин бөтен җырларны белеп бетермим, ләкин иң популяр җырлар арасында күбесен беләм инде. Шуңа күрә бу рубрика миңа нык авыр бирелде дип булмый инде. Миңа да шада бу идея бик әйбәт кирип китте. Сезгә роликларны төшерергә булышалармы? Мәсәлән, режиссура, монтаж белән. Шанырсыз микән, но мин үзем бөтен эшне эшлим. Чөнки миңа бу блогерство бик ныгышый. Монтаж тоже үзем эшлим, идея, сценарий, режиссураны барысын да үзем башкарам. Чөнки миңа бу кызык. Мин җитешәм буларны эшләргә, ләкин менә видеоларның обложкасын гына миңа бер малай эшли. Үзе Казахстанда тора. Хәзер интернет булгач җиңел. Всё, бүтән эшләрне үзем башкарам инде. Җырлар, сценарий, монтаж, утта. Сезнең югары музыкаль белемегез бар. Сез нинди уен коралларында уйный беләсез? Әйдә бергә шутлап карыйк. Беренчесе баян, икенчесе гитара, өченчесе авыз гармоны, аннан фортепиано, аннан бәрмә уен кораллары һәм укулеле дигән. Беләсезме андый? Бәләкәй. Гитара шикелле. Әй, менә 6 була бугай инде. 6 була. Инструментны. Кыскасы, оркестр кеше. Юлларыңнан узармын, кулларыңны сузармын, бергә үтәр без узын юлларны. Күзләремне кара син, хисләремне аңла син, бергә җырлар без син матур җырларны. Күзләреңнән үбәрмен, чәчкәләргә күмәрмен, гөлләрдә сула, сөю булмаса, кояш йөрәгендә, кояш күңел күгендә, җанлыкаем синең, хакта уйласам, я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах, какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Я встретил тебя, субханаллах, увидел тебя, альхамдулиллах, какая красивая, машаллах, ты будешь моей, иншаллах. Афәрин Раила. Рахмәт. Сез бут алмыйсызмы соң? Гитарда да, авыз гармонында да уйныйсыз. Ну, буталарга җиңел инде. Чөнки бу ике төрле инструмент. Монда русча әйткәндә независимость рук и губ кирәк. Чөнки авыз бер көйне уйный, йөри баш. Гитара бүтән ритмны суга. Но гитарада мин инде нәрсә уйныйм автоматически, карап та тормыйм. Чөнки инде күп еллар, ничә ел уйныймдыр. 12 ел уйныйм гитарада, шуңа күрә бик уйлап тормыйм. Монда күбрәк авыз гармонда уйнаганда теге контроль, баш белән контролировать кирәк. Кая барасың, кая өрәсең, шундый хәл. Но җиңел түгел инде. Шундый эш. Раила бый, Хижина музыканта проекты кайчан барлыкка килде? Хижина музыканты минем беренче канал түгел, YouTube'та. Менә 2010 елда мин үземнең беренче каналымны ачкан идем. Менә Mail.ru, ВКонтакте дансың. Мин YouTube'ка күчтем, и уже YouTube'та калдым озак елларга, менә уже 12 ел тоже анда төшерәм. 2010 елда беренче канал ачкан идем, ул бик яхшы китмәде. Подписчиклар җыймады, авыр барды һәм 2015 елда мин инде уже бүтән яңа каналны ачарга булдым. Аның исеме менә Хижина музыканта. Исем миңа килде менә эштән кайтканда. Төшеп бара идем Суконный Слобода метро ягына. Анда ниндидер вывеска бар иде, House of нәрсәдер. Мин үземә шул House of Music дип алырга уйлаган идем башта исем. До музыки. Но тот русча ул бик матур яңгырамый һәм шуңа
более аутентичный название хижина деп алырга ойладым. Шуңа хижина музыканты 2015 елны барлыкка килде. Уже менә аңа 7 ел. Үземнең блогымда мин кешеләрне гитарада, хәзер авыз гармунда да, җырларга да өйрәтәм. Минем төрле дәресләр бар, разборы, тегез популяр җырларга. Һәм соңгы арада менә күбрәк развлекательный контент китте. Анда уже чат-рулеткада, төрле җырларда яздырам. Ну, музыка белән бәйле бөтен нәрсәне минем каналда табырга була инде. Шуңа хижина музыканты дип тә атала ул. Кыскасы, кешеләрне гади итеп музыка белән таныштырасыз, шулаймы? Әйе, именно музыкага кешеләрне тарттырам. Шул музыка белән шөгыльләнергә, яратырга, уйный башларга. Армия софларында хезмәт иткәндә, Кызыл мәйданда җиңү парадында да катнашкансыз. Сезне анда сайлап алдылармы? Бу минем хезмәтемнең иң кызык чарасы. Чөнки любой кеше ул парадта катнаша алмый, әле ул парадка эләгә дә алмый, просто зритель буларак карарга. Шуңа күрә мин моны белән үземнең катнашуым белән горур. 9 майга якынлашканда безнең илебездә бик күп частьләр бар. Бүтән частьтә оркестр юк. Кайберләрендә генә бар. Менә бүтән яхшы уйный торган оркестрларны берләштерәләр дә Кызыл мәйданда зур 1000лек кеше оркестр ясыйлар. Бездә шунда эләктек. Аерым кастинг булды дип булмый, просто приказ килдеме ничектер. Без әзерләнә башладык. 2-3 айдан иртәрәк 9 майга кадәр. Әзерләнә башладык һәм менә катнаштык. Повезло дисәк тә була, чөнки бүтән оркестрлар эләкми. Оркестрларны Рәсәйнең төрле частьләрдән җыялар, эзләп. Раил абый, бүген мин сезнең белән танышуыма бик шатмын. Рәхмәт сезгә, безгә кунакка килгәнегез өчен. Зур рәхмәт. Аяс, мин әле җырлар да язам үзем. Минем элекке бер яхшы җыр бар. Я научился летать дип атала рус телендә. Сиңа хәзер җырлап күрсәтәм, анда үз гармунда бар. Тыңлыйсыңмы? Әлбәттә. Дуслар, безнең тапшыруларыбыз дәвам итә. Все равно, ведь я научился летать. Я сегодня с утра чуть влюбился опять. Мне все равно, ведь я научился летать. Я сегодня с утра чуть влюбился опять.